шикле матурым, сиңа нәрсә булды? Әйт инде оялма, авылны сагындың. Кайтыйк дисең ялда, бер дә каршы килмим. Дөресен әйткәндә, үзем дә бик телим. Җәмәгать, хәзер трассада пробкалар, паром эшләми. Шулай итеп без электричка белән авылга кайтабыз. Көнә кешеләр безнең электричка шактый тулы ехады әле. Без кимәдә кешеләр. Исегездә бармы? Элек һаман электричкада кайталар. Буа поездын исегезгә төшерәбез. Тәзәдән керә-керә. Бик комедия бит. Бая замана җәмәгать. Авылга, шәһәрдән таерга.